Миләшме бу, белмим менә. Миләшләрем җыры бар мәсәлән. Бик җырчылар күп. Менә мин уйлап бирим, элек уйлаганым бигрәк тә. Мәсәлән, безнең җырчылар, язучылар, бигрәк тә җырчылар Татарстаннан нихәтле танылган булды. Осталар, сәхнә осталары, хатталар телевизордан күрсәтәләр, Мәскәүдән дә хатта кайсы вакытта анда-санда бер тегесен мосын күрсәткән булалар, элек хәзер дә була. Ул бит татар халкының 4нең 1 дип санала, Татарстанда яши дип, 4нең 1. Менә хәзер Татарстанда 2 миллион татар яши. Мәсәлән, ул 8 миллионга якын безнең халкыбыз дөньяда. Шул җырчыларның арасында 25% булырга тиеш. Татарстанныкы 75% бүтән төбәкләрдән шундый сәләтле җырчылар килеп чыгарга тиеш. Кызганычка каршы без аларны бик сирәк ишетәбез. Тик әнә теге кино күрсәткәндә хатта анда-санда бер артист килеп чыга, урыс телле танылган була. Җырчылар 75% татар халкы арасында бик сирәк. Шуңа әйтәсем килә. Бу дөньяда кеше әллә үзенең туган ягын, авылын, туган авыл түгел, туган халкының җиреннән өзелгәч сәләтен югалтамы дип уйлыйсызмы? Юк. Анарга игътибар төшә. Аның кадеры китә минемчә. Ул ничектер бүтән җирләрдә әле бурынгы тарих бар. Бурынгы заман тарихларында Антей дигәнме, кем дигән әле? Риваяттан чыккан инде бер. Ул менә шул көрәшкәндә һәр кайсын җиңгән. Әмма бер вакыттан соң теге булар белеп алганнар да сирен ник ул һәр кайсын җиңә икән, үзе җиңелми, берәү дә аны җиңә алмый дип, шурасын белеп алганнар сирен. Ул җирдән аны күтәрсәң, үзсәң җирдән анда көче бетә икән, шуңа күрә шунда аны җиңергә була. Ул бәлки шуннан чыккандыр инде, бәлки безнең хатта татар көрәше дә мәсәлән кешене күтәрергә кирәк, азрак җирдән шунда җиңгән буласың син аны. Шул безнең 75% татарлар, алар туган җиреннән өзелгән, аларны күтәргәннәр, шуңа күрә алар минем фикерем буенча нәрсә ашыйсың килә шулай. Менә псине можешь ашатырга. Хәзер бирәбез.